TV. Hayırlı penceşenbe kişileri dostlar. Kurganlık eşya efir kengliginde min Liliya Hayrulina demek sizni top klip hit parada rezidentlari bilen tanıştırarga vaqt. Ular da elbette jırşılar bilen birer kızıklı temaga aralaşırız. Nindi tema ekenligin topşıruu barışında anlarsız. Gittik. Sizni premiera bilen tanıştırarga aşığam. Eğer de rezidentning jırın ışatasız eken, 13-20 номерына jırşının kodunu yollarga unutmağız. İhtibar ekranlarga. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан артта калмыйм. Иргә яра булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йортта, уйный башак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йортта, уйный башак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Хатын кыз кәефе күнігә Мәң түрлігә түрләнә Шығырдан шығар шақлары бар Сабырлық бір ирләргә Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә қунаққа Бір сөз әйтер хәлләрем юк Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә қунаққа Минем әни булган, ул бит иләдә китәр. Килгән шақта сабыр бетә Китүен көтә Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй Тик ята авылындан Шынга алмагыз бу җырны Шаярдык көлдек кенән Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Эх, тёщам Дип кенән. Рафаэль Әфәнде Латыпов. Мин инде 50 ничә ел озын ялда дип елмайды. Җырчының буш вакытлары оныклары белән яки йорт тирәсендә эшләп уза икән. Рафаэль Латыповның гомер үтсә дә җыры өчен 13-20 номерына 254 кодын юллый аласыз. Bir yılmayıp qaradın Qaradın nigə
Qартайып мен ғашиқмын, ғашиқ өзіңе. Өмір өтсе де, шаллар тірсе де, өзіңді сүйем, қартылық жетсе де. Өмір өтсе де, шаллар тірсе де, өзіңді сүйем, қартылық жетсе де. Шешlerime ақ düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşikşe, ömrünün melin. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, artık jitse de. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, qartlık jitse de. Turmuşuğuzunu bizim suyu yaltını, yep yeşerli günler, baxit tügelimi. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, artık jitse de. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, qartlık jitse de. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, qartlık jitse de. Ömür ötse de, şallar tırse de, üzüngni süyen, qartlık jitse de. Рафил Жәләлиев белән Илмира Гыйльфановалар ноябрь бәйрәмнәрендә тулысынча эшкә чумачак. Концертлар белән авылларда чыгыш ясаячакбыз. Өр-яңа программа эшләдек. Тамашачыга бәйрәм көннәрендә ял концерты тәкъдим итәчәкбез дип мактандылар. Bir қолыңны бірге өтейік ұзын ғұмыр yolların, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Yılmayıp gülüp yaktırsak bulutlu günlerde de, Süyü yıldızı nur siber karanğı tünlerge de, Süyü yıldızı nur siber karanğı tünlerge de. Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında sen gene, jırlый, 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 yaratam seni gene. Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında sen gene, jırlый, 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 yaratam seni gene. Жырларында сен генә.
Җырлар тибрәндерсен күңелебез кылларын. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 яратам сине генә. Яратам сине генә. Яратам сине генә. Җырларында син генә. Ризат һәм Зинира Рамазановлар шулай ук гел эштә. Концертлар белән йөрибез. Тамашачыларыбызны ял иттерәбез, ә үзебез эшлибез. Җәй көне Алла бирсә, рәхәтләнеп бар яллар эчендә ял итәрбез әле дип искәртте Ризат. Ә топ-клип кагыйдәләренә тугры калып, бүген кызганычка каршы Рамазановлар белән саубуллашабыз. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк. Рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Филүс Кахиров һәм Гөлназ Султанова башкаруында Сулар кирегә акмый җырына төшерелгән клип күпләрдә яшьлекләрен искә төшерә икән. Беренче мәхәббәтемне искә алдым дип язучылар бик күп. Ягез, тагын бер кат искә төшереп алыйк әле. Клипне карыйбыз. Ялганмы юллар, ялганмы уйлар, юлларда күзем сүнгән бар утлар. Кайдан эзләргә, кайда эзләрем, язмыш ник сукты тезләргә. Сулар кирегә акмый беләм мин. Язмышымда язганны күрәм мин. Назлы сүзләрең синең йөрәгемнең түрендә генә. Уйларымда сөйләшәм мин синең белән әле.
Yazmışında yazganı görəm min. Nazlı sözlerin senin yüreğinin türündəgine. Uylarımda söyləşəm min senin bilen əlide. Özlem şeylerden, özlem kışlardan seni görmüşəm. Nişik düzerime taba almasam sağnuğa dava. Bizden soğutmaklardan patladı dermen. Sular geri kalkmay, sular geri kalkmay bilelim. Yazmışında yazganı, yazmışında yazganı görəm min. Nazlı sözlerin senin yüreğinin türündəgine. Uylarımda söyləşəm min senin bilen əlide. Sular geri kalkmay bilelim. Yazmışında yazganı görəm min. Nazlı sözlerin senin yüreğinin türündəgine. Uylarımda söyləşəm min senin bilen əlide. Uylarımda söyləşəm min senin bilen əlide. Лилияна Газизова күптән түгел генә Финляндия, Швеция, Эстония якларында кунакта булып кайткан. Җырчы гомумән олы ялларны чит илләрдә уздырырга ярата икән. Анда барып кайтсам, шул хәтле илһамланам дип сөйләнде Лилияна. Лилияна, мин дә шулай.
Сеңне алымайлы, сағышқа саламайлы, Бізні емле тұрмыш күте, барсы да алыда әлі. Сенің қораш, язғы қияш, әр нұрыңда мен жылы, Тыясым келе шуларның меңнәрінде бір юлы. Сенің қораш, язғы қияш, әр нұрыңда мен жылы, Тыясым келе шуларның меңнәрінде бір юлы. Сенің қораш, язғы қияш, әр нұрыңда мен жылы, Тыясым келе шуларның меңнәрінде бір юлы, меңнәрінде бір юлы, меңнәрінде бір юлы. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар озын ялларын әти-әниләр янында уздырырга ярата икән. Ләкин еш кына гастрольләр, корпоративлар аркасында кайта алмыйбыз. Әмма эшләрне читкә куеп, туган нигезгә кайтырга җай табабыз дип җиткерде гаилә башлыгы Рөстәм. Галиевларның коды экраннарда, тавышлар юлламый калмагыз. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшиге барлап типкәне йөрәге кагышларын ишетеп, яшиге барлап типкәне йөрәге кагышларын ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Жылы ак карлар булып яу өшеттермә салкынада. Салкыны яңгырларны бу сине җанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырларны бу сине җанымы тулы ялкынында. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана,
Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар. Бу зур бәхет дөньяда, без бәхетле дөньяда. Җырчы ялларын ничек узсын инде? Әлбәттә эшләп, дип җавап бирде Таһир Асадуллин. Җырчы егетнең ноябрь бәйрәмнәренә планнары инде корылган. Эш. Алла бирсә, кеше эшләгәндә мин ял итәрмен дип үзен тынычландырды Таһир. Сине генә уйлап яшим, иртәсендә кичендә. Йөрәгемдә бер сырым бар, ул җырым эчендә. Җаным зынлап китәр кебек, күңел кылыма тисәң. Нәрсә дияр идең микән, сине яратам дисәм. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Өмет өзелмәсен иде, каршыма чыксаң иде. Гомер буена югалмас, юлдашым булсаң иде. Көмешләр кунган чакта да без бергә булсак иде. Алтын күзләргә җиткәнче, гел бергә барсак иде. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Сине генә уйлап яшим, иртәсендә кичендә. Йөрәгемдә бер сырым бар, ул җырым эчендә. Җаным зынлап китәр кебек, күңел кылыма тисәң. Нәрсә дияр идең микән, сине яратам дисәм. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыным, син алтыным, йөрәгемдә ялкыным. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым. Алтыннардан да кыйммәтле син матурым.
ish. Alsu һәм Азат Фазлыевлар да шул ук бер сүзне кабатлады. Бу дуэт та гастрольләре белән Татарстан буенча йөри икән. Балаларны кайтып күрергә дә вакыт юк. Менә гастрольләр тәмамлангач, гаилә белән ял итәрбез дип торам дип җиткерде Азат. Тимур СПБ-ның булган бар ялы компьютер, синтезатор, берәр уен корал артында уза. Егет шул рәвешле җырлар яза икән. Иҗат кешесенең шул инде. Кайчан илһамы килә, шунда җырлар яза башлый. Бөтенебез дә шулайдыр инде дип уйлыйм. Tamşılar damla, göz yaşı
Күптән түгел сольный концертларымызды. Шуңа күрә ноябрь ялларына планнар төзергә әлегә вакытым булмады. Менә көч туплап, ялларга да әзерләнермен. Әлегә минем клипны карыйк. Яшьлек аланында мин чәчкә өзгән идем. Чәчәкләр өзгән идем, бәхетләр көткән идем. Җәйге яшьлек аланында мин чәчкә өзгән идем. Сөю билгесе дип сиңа тақия үргән идем. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәмәм. Чәчәкләр ак бәхеткә, аллары саф сөюгә. Мин сине беркемгә бирмәм, син дә мине җибәрмә. Ак чәчәкләр ак бәхеткә, аллары саф сөюгә. Чәчәкләрдә язмышыбыз үрелде тәкыягә. Аллы гөлле тәкыяләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәмәм. Чәчәкләрнең көне кыска, безнең сөю гомерле. Тақия бәйләме сулса сулмас хисләр гөлләре. Чәчәкләрнең көне кыска, безнең сөю гомерле. Беркайчан онытма шушы вәгъдә биргән мизгелне. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә сине бирмәм. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәмәм. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәмәм. Кил дип җырлаучы Айдар һәм Алмаз Юнысовлар нинди генә буш вакытлары килеп чыкса да, барысын гаиләсенә багышлыйлар. Я бергәләп, я аерым күңел ачабыз дип сөйләде Алмаз. Чәчәкләр үзәм, юлларыңа түзәм. Җыям сиңа чәчәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул. Кайчан җитәр күңел бәйрәмен. Кил инде иркәм. Мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек. Яшик җирдә кадерен белә. Canım мәңгелек, яшик җирдә кадерен белә.
Берләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Кил инде Айнур Каюмовның ноябрь ялларына әллә ни планнары юк. Шушы темпта эшләп, укып, иҗат белән шөгыльләнеп алга барырга иде. Алла бирсә, бәлки тиздән яңа клибын да чыгарырмын ди. Җәйнең матур эссе кичендә, гөл чәчәкләр яңгыр көткәндә, йөрәгемә юллар салдың син, әле яңгыр булып яудың син. Көтеп алган җәйге яңгырым, йөрәгемә сөю яудырдың. Яши алмам башка ялгызым, син бит минем җәйге яңгырым. Көтеп алган җәйге яңгырым, йөрәгемә сөю яудырдың. Яши алмам башка ялгызым, син бит минем җәйге яңгырым. Минем җәйге яңгырым. Кирәк микән минем аңлату, тамчы булып тама ярату. Күзләреңнән сөю күрәм мин, яңгырым дип назлап үбәм мин. Көтеп алган җәйге яңгырым, йөрәгемә сөю яудырдың. Яши алмам башка ялгызым, син бит минем җәйге яңгырым. Көтеп алган җәйге яңгырым, йөрәгемә сөю яудырдың. Яши алмам башка ялгызым, син бит минем җәйге яңгырым.
Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşay olmam başka yalgızım Sen bitmeyinim şeyge yangırım Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşay olmam başka yalgızım Sen bitmeyinim şeyge yangırım Benim şeyge yangırım Шық әлі яныма деп мұңланушы, бейуші Булат Нәжиповқа да шират жетті. Жыршының башқаруын яки клибін ұшатсағыз, тауышлар юлламай қалмағыз. 13-20 номерына ТМ сөзі білән 250 кодын юллағыз. Үшінші урыны есін білесігіз келемі? Әйдәгіз көрсәтем, иқтибар экранарға. Yüreğimden ağladır jırlarım Uturmalı sağışlarım Toratsınlar mınları Çıgar yanıma Yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi Eyle küngelim kıllarını da Çıgar yanıma Yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi Eyle küngelim kıllarını da Matur üter bu ömürler Dürüsü tebi yaşasın Hatalardan örnek alıp İzgilikler işlesin Çıgar yanıma Yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi Eyle küngelim kıllarını da Çıgar yanıma Yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi Eyle küngelim kıllarını da Şırlarımda, uylarımda, hıyalımda dostlarım Sağ selamet, uzun ömür, dilimin yakınları Çıgar yanıma, yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi, eyle küngelim kıllarını da Çıgar yanıma, yanlarıma basarım oldurma Allarıma bas tabi, eyle küngelim kıllarını da Bas tabi, eyle küngelim kıllarını da Руслан Сайфуддинов әлеге ноябрь бәйрәмнәрен ничек уздырасын белми. Көне килеп җиткәч, берәр кызыклы тема килеп чыгар. Бәлки берәрсе кунакка да чакырыр әле дип елмайды җырчы. Русланны кунакка чакырыр алдыннан аның өчен тавышлар юлламый калмагыз. Карыйбыз. Каршы алыгыз. 2нче урынга лаек дип табылган клип экраннарыгызда.
радио тыңлаучыларыбыз, biz sizge яхшы keyifler hem якты günler tileybiz. Hem hazır sizge Ruslan Sayfutdinov'ның "Күңелем ярлары" дигән җырын бүләк итәбез. Bir yarında kışlar şakta, bir yarında, bir yarında kızlar kilgen, bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala, yıllar süyülerden munglar kala. Vaydağa yılga yarlar arasına, yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. Bir yarında kışlar yatar, bir yarında, bir yarında şeyler tüsü, bir yarında. İki yarda sızlı kayni, iki turmuş yarlar başka. Suyu yılga bizning yazmış. Faydaga yılga yarlar arasına, yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. 'Ken kız bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde suyu yırtar. Günlerinin yarlarına bağa bağa, yüreğimde suyu yırtar, sine kıtar. 16 dekabr günü Piramida көңіл ачу залына келмей қалмағыз. Не эшләячәкбезме? Татар эстрадасының иң шәп җырлары, җырчыларын туплаған Татар җыры эстрада фестивале шаһитләре булабыз. Билетлар инде сатуда, келмей қалмағыз. Топ-клип тапшыруның абсолют лидеры сезнең экраннарда. Карыйбыз, дуслар.
чагда күнүбүз жетмей көктик нерседир туган жерлер сагынуу булып төшлөргө да киредир туган жакка тарта көңүл шунда ашкына жаным ұшар құш міне өз яғыма талпына туған юртқа тарта көңіл шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына Жүгіріп пайдасы келе тозған ақлы қырларға балаша қызлары қалған соқмақларны барларға туған яққа тарта көңіл шунда ашқына жаным ұшар құш міне өз яғыма талпына туған юртқа тарта көңіл шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына туған яққа тарта көңіл шунда ашқына жаным ұшар құш міне өз яғыма талпына туған юртқа тарта көңіл шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына Тезірек қайтасы да су бойларын нұрысы Йытылып туған жерлерінің саф қауасын сулысы туған яққа тарта көңіл шунда ашқына жаным ұшар құш міне өз яғыма талпына туған юртқа тарта көңіл шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғына талпына туған яққа тарта көңіл шунда ашқына жаным ұшар құш міне өз яғыма талпына туған юртқа тарта көңіл шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына Yollarыгыз койда ничек кенә узмасын, онытылмаслык булсын дигән теләктә мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Киләсе атнада очрашырбыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.